Мөсәгыйть Хәбибуллин. Илчегә үлем юк. Җибәрергә кирәк Хәсәнне. Бабаларыбыз берне биргән, икене алыр дигәннәр. Ханиям, тыңламагыз шәйхне. Җибәрмәгез үргәнешкә табибыгыз Хәсәнне. Кәттә табибыгыз Таҗетдинне дә шулай соратып алган иде. Кайтармады. Эт авызыннан сөяк алып буламы? Табиб Таҗетдин вафат. Инде инесе Хәсәнне дә җибәрсәгез. Булгарга да игелекле вә билекле табиблар кирәк, ханиям, диде вәзир Исхак кайнарлана төшеп. Тыңламагыз вәзирегезне, ханым. Җибәрегез табибыгызны Улуг Мөхәммәдкә. Ул анда солтан булыр, сезнең дәрәҗәгезне күтәрер. Чит илләрдә солтан булганчы, үз илемдә ултан булсамчы дигән борынгылар, шәйх игәнәй, диде көтмәгәндә Кәтип Хафиз. Бу хәлгә барчасы да шаккатты, хәтта Сәлим хан да. Әмма кәтибе белән килешеп, аның ягына карамый гына вак-вак итеп ияк кагып кына куйды. Ул арада сарайга җилләнеп ханбикә Зөбәрҗәт килеп керде. Сарайдагы һәммәсе дә, хәтта хан үзе дә аягүрә бастылар. Ханбикәнең өстендә кеш тиресе белән каелган алтын укалы табгач ефәгеннән тегелгән күлмәк, якалары бөрмәләнгән, итәкләре күпертелгән, башында асыл ташлар белән бизәлгән калфак. Иңендә Рум сәүдәгәрләреннән алган гөлҗимеш чәчкәләре төшерелгән чуклы шәльяулык. Озын куш тулымына тезгән көмеш тәңкәләр ханбикә атлаган саен зиңләп китә. Тыңлаган саен тыңлыйсы килә иде Сәлим ханның шушы зиңләүне. Йөреш кыяфәтендә үк шиксез нәзакәт һәм мөлдерәп тулган гүзәллек күреп, сарайдагылар бер мәлгә ханбикәдән күзләрен ала алмый тордылар. Гүзәл Зөбәрҗәт Сәлим ханның иң яраткан хатыны иде. Аннан соң ханның берәүгә дә күзе төшмәде, берәүгә дә өйләнергә теләмәде. Әбид Улуг Мөхәммәд әнә 7-8 хатын тота. Сәлим ханга исә бер Зөбәрҗәт бик җиткән иде. Кыпчак далаларында туып, саф дала һавасын сулап үскән кыз Сәлим ханга килүгә үз тәртипләрен урнаштырды. Иң сәере шул булды. Берәүдә хәтта хан үзе дә аңа каршы әйтергә базмады. Ханбикә Зөбәрҗәт ират янында бер кайшанда авыз йөзен каплап йөрмәде. Мәҗлесләрдә һәр чак ханның уң кулында утырды. Кирәк дип тапканда ханга килгән илчеләргә кадәр сүз катты. Мөселман дөньясыннан килгән илчеләр ханбикәнең бу кыланышын ошатмадылар. Шәйх игәнә исә ханга төрле сүзләр җиткерде. Әмма моннан сарайда һич ни үзгәрмәде. Ә инде христиан дөньясыннан килгән илчеләр ханбикәгә сыкланып карадылар, күреп туймас булдылар. Хөкемдарым ханым, диде Зөбәрҗәт ханбикә, түргә уза-уза ягымлы йомшак тавышы белән һәммәсендә үзенә җәлеп итеп. Илче Садакның гәүдәсен алып кайттылар. Ни кыласың, ни буйрасың? Нәкъ менә шул сүзләрдән соң мәсьәләнең асылына яңа гына төшенгәндәй Сәлим хан сакалына ябышты. Илченең мәйтен күрәсе килми иде аның. Кылынасы кылынган иде инде. Киресенчә, бу хәлдән аның тизрәк котыласы килә. Гасырлар буена канкардәш булып яшәгән, бер кайчанда шик ызаннары ашыкланмаган бер туган төркиләр Хәрәземлеләрнең ашуын китерәсе килми иде Сәлим ханның. Әмма нишләмәк кирәк? Язмыштан узмыш юктыр күрәсең. Илче Садакны ислам йоласы кушканча җиренә җиткереп ханнар зиратына күмдерергә, башын жүләргәрәк салып йөргән бусага баш камайга әйтергә. Садаканы кызганмасын, мул итеп беләшсен. Эт күңеле бер сөяк. Кем белә? Илче Садакның үлем хәбәре үргәнешкә җиткәнче Улуг Мөхәммәд тә сүрелә төшәр. Моның өстенә болгарларның илчене үтә дә кадерләп күмүләре хакында ишетеп, кан кардәше Сәлим ханны кичереп тә куюы бар иде. Ат аягына ат басмый. Улуг Мөхәммәд тә, Сәлим хан да улуг дәүләтләр башында утыралар. Иншалла үтәр. Ни әйтсәң дә ил язмышы алар кулында. Ә ниндидер илче Булгарда үлеп калган икән, булмый торган хәлме? Үлем агач башыннан йөрми, әдәм башыннан йөри. Кайда тәкъдире тотасы бер Хода кулындадыр. Аннары зират кадере кабер, кабер кадере изге сүзләр уелган кыйммәтле таштыр. Әдәм баласы ошбу якты дөньяга килә дә китә.
Ташка уелган сүзләр гасырларга каладыр. Кайтарак уйлаганда, илче Садакның үлеме бер дә башка сыймаслык нәрсә түгел иде. Төрки болгарлары элек-электән төн илләренә үтеп кирергә тырышкан сәүдәгәрләрне үтерә килгәннәр. Беришесе елгага батып үлгән, күбесен сазлык суырган. Әйе, шулай кирәк булган. Югыйсә Болгар бу дәрәҗәгә ирешә алмаган булыр иде. Чөнки төн илләре белән сәүдәне Болгар үзе генә алып барырга теләгән. Төн илләрендәге байлыкның исәбе вә хисабы юктыр. Ни буйрасыз, хакимем, диде вәзир Исхак. Кабат әйтәм, вәзир, үргәнешкә таба кеше түгел, кош та очмасын. Болгарда булган Болгарда калырга тиеш. Шулаймы бусага башкамай? Бек дөрес әйттегез, ханиям. Дөрес булгач, кушканны үтә, вәзир. Барысында сез дигәнчә әйтәрмен, шөһрәтлем. Сәлим хан үз буйрыгыннан канәгать калып, башын шия төште. Инде барыгыз да тыңлагыз, диде Сәлим хан. Бер атнадан шәшкә туе җитә. Күрше күләнгә хәбәр салынды. Кунакка дәштек. Шәшкә туе хакында атна буена һәр мәхәлләдә сөрән салыгыз. Калаларга шаптарлар җибәрегез. Мин әйттем. Кардәш кыпчаклар шәшкә туен сабан туе дип йөриләр, ханиям, диде бусага башкамай. Шәшкә туемы, сабан туемы, җыенмы, безнең өчен ул иң кәттә, иң күркәм бәйрәм. Сый хөрмәтне мулдан әзерләгез. Башкала Тарханы, сиңа әйтүем. Кем? Карабай Тархан мондамы үзе? Ишетәсеңме? Хан йөзенә, хан йортына кызыллык килерлек булмасын. Мин монда, ханиям, монда. Барысын да эшләрбез, диде Карабай Тархан алгарак чыгып. Сабан туена шәшкә ананы да дәшегез. Ил анасы исемен йөрткән шәшкә анага хөрмәтем зурдыр. Шулай дип җиткерегез үзенә. Олуг хан сәне үзе дәштедәгез. Инде китегез. Сарай бушап калгач, Сәлим хан Кәтип Хафиз ягына сирпелеп алды. Шәшкә ана тел очына килүгә, Сәлим ханның хәтере сафланып киткәндәй булды. Бу исем аның күңелен һәр чак сафландырыр, булган хәлләрне хәтере аша уздырыр иде. Шәшкә ананы кайчандыр Кам Болгар картның карчыгы булган диләр. Хакмы бу хәлләр, буш сүзме, беркем белми иде. Мәгәр Сәлим ханга белгән кадәресе дә бик җиткән иде. Әмир Хаҗи углан Кам Болгар карт шайтан кирмәне нигезенә үзе үк кирип ятты дип бара. Бу хакта Шәшкә анага әйткәч, карчыкның бер дә ышанасы килмәде. Болгар Кам ислам динен кабул итмәде, мәгәр ул үз-үзен күмәргә кушмас. Ул Тәңре белән турыдан-туры сөйләшә иде. Шәшкә ана, ислам динен мин дә кабул итеп бетермим, ханым. Иллә бу хакта Коръән тотып ант иткәнем дә булмады. Мин Аллага үз күңелем белән ышанам. Ул үз күңеле белән ышана иде. Шуңа камлыкка чыгып китте дә ул, диде. Ни әйтә ала Сәлим хан имче, албасты, ырымчы, сихерче, әфсен укып әле яп-яшь кыз сүрәтенә, әле төлкегә, кирәйкән тышканга әверелә алган Шәшкә анага. Аңа ничә яшь икәнен берәү дә белми. Кыз сүрәтенә кирип, яшь егетләрне үзенә гашык иткәли дип тәсиләштерәләр. Ни өчен әнә шундый кешене сарайга йылыштырдысың, Сәлим хан? Мәҗбүр булды. Үлем түшәгендә яткан угланы мәҗбүр итте. Көннәрдән бер көнне Хаҗи угланы аяктан йыгылды, авырып китте. Тәненә сары төс ятты, күзләре ни атасын, ни анасын танымас булды. Угланны ул вакытта сарайда хезмәт иткән табиб Таҗетдин сәламәтләндерә алмады. Ханбикә Зөбәрҗәт үрсәләнде. Беренче балалары, Болгар тәхтенә утрасы углан бала. Я угланны тирелтәсең, ханым, я мин синнән китәм, диде тәкәббер вә горур бикә. Кыю вә тәвәккәл иде Сарбай хан кызы Зөбәрҗәт. Ахыр Шакыр ык буенда яшәгән Шәшкә ананы, ул шифа тапмаган шир юк дип әйтәләр, дип кырт кисте. Сәлим хан нишләргә белми, тәмам югалып калды. Халык ни әйтер? Бигрәк тә Шәйх Игәнәй. Чөнки моңа кадәр Шәшкә ана кебекләрне Шәйх Игәнәй кушуы буенча мутагассип мөритләр елгага батыра килделәр. Иделгә ташларлар иде дә, батып үлгәннәренә бусы изге жан булды. Нахакка ташлаганбыз дип, мәйтне алып чыгарлар иде, кадерләп күмәрләр иде. Инде көч-куәтләре җитеп, йөзеп чыга алганнарын тотарлар иде дә, моны Аллаһы Тәгалә кабул итмәде.
языгы башыннан ашкан дип үтереп, урманга, йырткычларга илтеп ташларлар иде. Сихерче дигән карчыкны, шәшкә ананы сарайга дәшкәч, һәм теге үлеп яткан баланы атна 10 көн дигәндә аякка бастыргач, müритләргә сихерчеләрне хөкем итүгә шик куйды Сәлим хан. Хәтерендә ул шәшкә анага ышанмаган иде. Теге килгәч, барысында авыру углан яныннан куып чыгарды, хәтта баланың анасына да калырга кушмады. Атна дигәндә, шәшкә ана серле бүлмәдән авыру угланның кулыннан тотып, җитәкләп ата белән ана янына чыкты. Бала елмая, зәгыйф тавыш белән булса да сөйләшә иде инде. Әйе, шак катмаслыкта түгел иде шул. Аннары инде шәйх игәнәйнең кытыртуына карамастан, Сәлим хан сихерчеләргә кагылдырмады. Аларга тигән müритләрне зинданга яптырды, ат койрыгына тактырды. Шушы көннән шәшкә ана Олуг хан Сәлимнең кадерле кунагына әверелеп китте. Әмма карчык Сәлим ханда озак юанмады, ык буена китеп барды. Олугаюы идеме, Болгар камның үлемен ишетеп, күңеле кайтуы идеме, Сәлим хан белмәде. Шуңа карамастан хан аны һәр бәйрәмгә башкалага чакырды, сарайында каршы алды, кадерле кунагы итеп түренә утыртты. Сәйре шул иде. Шәшкә ананы сарай табибы Хәсән дә якын итәр иде. Шул мәлдә сарайга чакыртылган табиб Хәсән аңа ияреп әмир Илһам килеп керделәр. Илһам углан, диде Сәлим хан тегеләр исәнләшүгә. Бүген иртәгә Булат белән Гали уланнарга 14 яшь туладыр. Баян Баһадир аларга кайыш кылыч бирер. Инде вакыттыр. Балигъ булулары шуннан башланыр. Бәйрәмнән соң вәзир Исхак белән яңа кала нигезен карарга китәрләр. Кем белә, Казан кала икесенең берсенә булып куюы бар. Барысын да белеп торсыннар, булачак Кирмән кала нигезен үз күзләре белән күрсеннәр. Киләчәктә иң дәү калаларның берсе булып куюы бар. Аллаһы Тәгаләнең амин дигәненә туры килеп дим. Бара күрсеннәр, атам. Хош, углан, инде син тыңла, табибым Хәсән. Сине Олуг Мөхәммәд үргәнешкә дәшә. Барырсың. Миннән Фатиха. Ханиям, диде табиб Хәсән һәм як-ягына каранып алды. Үргәнештә абам Тәҗетдин, анда бару минем күптәнге хыялымдыр. Сәлим хан шак кына абаң вафат, табиб Хәсән дип әйтми калды. Сарайга кабаланып каравылбаш Таймас Баһадир килеп керде. Керде дә туп-туры хан каршына узды. Баш иде. Моңа берсе дә гаҗәпләнмәде. Каравылбашны берәүнең дә тоткарларга хакы юк иде. Ханым, Җаек елгасын бер авыл мәләкәс ыруы кичеп чыкты. Ил табарлары аучы тимер атлыдыр. Яшь, шарасыз, атасы яуда ятып калган. Теләге ил җиребездә авыл турып калудыр. Ыруы зурмы? Күче дим. Ил табар үзе килдеме? Ни каттың, ил табар аучы тимернең ыру уясы зурмы дим? Ил табар үзе монда, үзе әйтер ханым. Бусага баш, алып кер ил табарны. Сәлим хан каршына ялан башлы, табгач ефәгеннән күлмәк кигән, биленә киң кайыш буган, сынбатлы, нык гәүдәле ил табар килеп басты. Ул ханга күз салмады, бер тезенә генә тезләнеп, ханга баш иде. Болгар ханы Сәлим ата, җирегезгә авыл утырырга игелек бирсәгезче, җир суымны мәңгелләр яулады, атамны һәм батыр ямдашларымны үлтерделәр, иратларны әсир иттеләр. Хатын кызларыбызны нүкерләренә өләштеләр. Бик азыбыз гына качып кутыла алдык. Шарасыздан каршыгызга килеп, баш ыруым хан. Ил җәйләвең кай тарафта иде, Баһадир? Иртеш елгасы буенда иде, хан. Уябыз зур булмаса да, биләгән җирләребез җитәрлек иде. Мал туарга бай идек. Бүрек тотып берәүгә дә бармадык. Мәңгелләрнең ыруы зурмы? Көч-куәтләре нидә? Көч-куәтләре Тәңре кулындадыр, хан. 15 яшьтән алып 70 яшькә кадәр һәр мәңгел орышта катнаша. Ил табарларының аты Тимержандыр, ыруының исәбен белмим, хан. Сәлим хан катибе Хафиз ягына күз ташлады. Катиб Хафиз, мәңгелләр ыруы хакында син хәбәрдармы? Ни яшый, ни эчә ул халык? Көн күреше, утрак яшиләрме, җәйлиләрме, тоткан иманнары, горыф-гадәтләре ни әйтерсең? Ханиям, табгачлар әйтүенә шансак, мәңгелләр гайрәтле халыктыр. Ашаганнары иттер, эчкәннәре кымыздыр. Мәңгел атта туа, атта үлә диләр. Төп кәсепләре ау вә мал асраудыр.
Әмма юлбасарлыктан да баш тартмыйлар, еш кына күрше-күлән кабиләләрен рәнҗетәләр, талыйлар. Сәүдәгәрләр әйтүенә ышансак, мәңгелләр бүген күрше тирәдәге ыруларны буйсындырып, көч-гайрәт җыеп киләләр. Коралларны нидән ясыйлар? Кораллар тимердер, аткан уклары авырдыр, көчлене хәйлә белән, хәйләкәрне көч белән җиңә диләр. Ил язмышын кем хәл итә? Аксакаллардан торган кырылтайдыр. Кырылтай башында ил табарлары Тимирҗан торадыр. Яшь булса да, ил табарлары каты бәгырле, нык куллы диләр. Атасы Йезүгәй татарлар ыруу белән орышта ятып кала. Ашаган ашын эчкән эчемлеген белдек. Табынган иманнары нидән гыйбарәт? Табынганнары борынгы болгарларның тәңреседер. Иллә гырыф-гадәтләре ямандыр. Каты сырхаулаган ыру әһелен кем генә булмасын ашык далага куып чыгаралар. Үлгәннәрне күммиләр, яндырмыйлар да, җәнлекләргә ташлыйлар. Балык ашау яман, җир казу зур гөнаһтыр. Кәдип Хафиз укыган китабын өстәлгә куйды. Кулына каләмен алды. Сәлимхан беравык дәшми утырды. Борынгы төрки болгарларның да төрле аллаларга табынган заманнары булган. Ләкин алар бер кайчанда үлгән кешенең мәйтен җәнлекләргә ташламаганнар. Кадерләп, корал җиһазларын, иш якыннарын яннарына куеп, фәрештәләр җанын килеп алганчы дип, 3-4 көнлек азык-төлек куеп күмәләр. Юнлы халык түгел бу. Бөтен әшәкелек гырыф-гадәттән башлана. Гырыф-гадәте яман булган ыруның кылган гамәле дә ямандыр. Хәбәрдар булып торырга кирәк бу яман халыктан. Кәтип Хафиз, мәңгелләр хакында сәүдәгәрләрдән белешеп тор. Миңа хәбәр итеп торырсың. Миңа ул халыгы шамый, диде Сәлимхан, тәхетеннән күтәрелде. Мәләкәс ыруу ил табары янына килде. Баһадирның иңенә кулын салды. Торыр җир суың Агыйделгә кыйган инеш буенда булыр, Баһадир. Сәлимхан сарай диван биенә таба борылды. Язып бир, диван бий, ил табар аучы Тимергә биләмә итеп, мин әйткән җирләрне. Ил табар, бүгеннән мин сине Баһадирым итәм. Иген игәм дисәң өйрәтерләр, инде мал-туар асрап көн күрәм дисәң, рәхим ит. Сәлимхан сине үз канаты астына ала. Буйсынуың Тубыкбай Баһадирда булыр. Миннән фатиха алдың, ил табар. Хәзер Хода үзе сиңа ярдәмчедер. Ашык тавышлы сөрән салучылар Болгар каланың урам тыкрыкларында өндәүләрен атна буена тәкрарлый торгач, көткән көндә килеп җитте. Шәшкә бәйрәмен белгән кебек, көндә шалт аяз булып туды. Кояш чыгып, үлән шәшкә кыякларында инҗидәй шык бөртекләре кибүгә, ага базар аша Болгар кала халкы киң болынга агыла башлады. Бу улуг бәйрәмгә Сәлимхан бик күп кунаклар чакыртты. Бәйрәм башланырга 2-3 көн кала, Идел буе кибетләр белән тулды. Болгарда урам-урам булып яшәгән урыс, әрмән, рум халкы да бәйрәмчә киенеп болынга төште. Иртән-иртүк Болгар каланың 7 мәчетендә дә 7 тапкыр азан кычкырылды. Ширкәүдә төрле моңнар чыгарып шаң суктылар. Хан гаиләсе һәм туган тумачалары, сарай куштаннары һәм ак сөякләре болынга төшкәндә, елга буе тулы халык иде инде. Бу тамашаны күреп, Сәлимхан Гали белән Булат оныкларын янына чакырып алды. Бер көндә туып, бүгенге көндә 14нче язларына аяк баскан оныклар хан бабалары дәшүгә атларын чаптырып килеп тә җиттеләр. Уланнар икесе дә хәрби киемнән, калканнары булмаса да, билләрендә кылыч, хәнҗәр, иң аша җәя элгәннәр иде. Көмеш тәңкәләр белән бизәлгән ук савытларында һәр улан үзе теләгән төскә буялган уклар. Чаптырып килгән уланнар хан бабалары арбасына җитүгә бер авыздан диярлек «Бәйрәм котлы булсын, бабакай! Бәйрәм күңелле булсын, әбекәй! Бәйрәм белән!» дип кычкырдылар. Сәлимхан оныкларыннан канәгать калып, янәшәсендә утырган ханбикәгә нидер әйтергә дип борылган гына иде, елга буенда быргы кычкырта башладылар. «Хей, Үлдәмирдән кунаклар килә! Кунаклар килә!» дип аваз салдылар. Моны ишетүгә Булат белән Гали улан Иделгә таба чаптылар. Үлдәмир кенәзе Андрей Боголюб Болгардан алган кәләше Рөкыя белән кунакка килгән икән. Сәлим ханга хәбәр итүләренчә, шәшкә бәйрәменә олуг кенәз карап-карап товар китерә икән дигәннәр иде. Бу хәл чын булса кирәк, елга ярына 3-4 карап килеп төртелгән икән инде. Сәлим хан мәйданның иң күркәм вә калку урынына алдан корып куелган шатырга юнәлде. Аңа ханбикә Зөбәрҗәт һәм башкалар иярде.
Яр буена килеп туктаган карапларда төрле җилкәннәр, биредә Хазар диңгезе ягыннан килгән, озын юл узган Багдад сәүдәгәрләренең дә, Кара диңгез аша килгән Рум сәүдәгәрләренең карапларында күрергә була иде. Ул карапларның күбесен агымга каршы бурлаклар китергән. Озын юл узган һәм ниһаять Болгарга килеп җитүгә ирешкән бурлаклар карлыгачлар кебек яр кырыена тезелешеп, килеп җитү куанычыннан булса кирәк, кипкән балык кимерәләр. Кайберләре йоклыйлар, бер ишесе тымызык кына җырлап утыралар. Кыскасы, шуар киенгән болгарларны тамаша кылалар иде. Күп тә үтми, Халмград каласы сәүдәгәрләре дә күренде. Халмградлылар карапларын ак кышка охшатып ясыйлар. Һәм төрле төсләргә буяп бизәргә яраталар. Аларның кигән киемнәре дә шуар, кызлары да шытлыкай, һавалы, зәңгәр күзле, кечкенә авызлы булырлар. Сәүдәгәрләрнең бурлакларында кайгылары юк. Йөк бушатучыларны ашыктыралар. Кайбер акрынрак кыймылдаганнарына камчы белән сыдырып алырга да күп сорамыйлар иде. Үлдәмир сүздел кенәзе Андрей Боголюб үзе белән бик күп кызлар, егетләр алып килгән. Карап басмасыннан чыгуга кенәз каршына Булат белән Гали килеп бастылар һәм кулларын йөрәк түренә куеп, җизнәкәйләренә баш иделәр. Кенәз аларның икесен дә кочагына алды һәм күтәреп җиргә куйды. Кайнишләр димәк, диде кенәз, әле берсенә, әле икенчесенә карап. Кайнишләр, диделәр уланнар бер авыздан. Үлдәмир сүздел кенәзе киң җилкәле, гәүдәгә базынкырак булса да, улпат сынлы кеше иде. Ул кайнишләрен сул кулы белән кышкан килеш, басмадан төшеп килгән кенәз бикәне көтеп алды да, Гали белән Булат уланнарны аңа табарак этеп җибәрде. Янәсе, апагызны каршы алыгыз. Ул арада һәммәсе дә караплардан төште, кенәз тирәсенә җыелдылар. Кенәз аларга кузгалырга боерды. Иң алдан бүләкләр тоткан кызлар кузгалды. Аларның ике ягына да ыспай егетләр килеп бастылар. Бер кызның кулында бал тәпәне, икенчесенең кулында җем-җем итеп торган киш тиреләре. Кызларда киң итәкле, кызылга ак чәчәкләр төшкән сарафаннар, аларга ияргән унлап егет якалары шигүле ак күлмәк кигәннәр. Билләрен ефәк бау белән буганнар. Баш киемнәре юк, аякларында кара болгари итек. Ыспайлар, тазалар, җитезләр, яшьләр елмаялар, халык белән исәнләшеп баш ияләр. Алар кенәзнең ни теләвен күз карашыннан ук беләләр. Күрәсең, каршы алучылар моны шундук сизеп алдылар. Чөнки соңгылары арасында албагучы Таймас Баһадирның егетләре дә бар иде. Кенәз бикә уң яктан, кенәз сул яктан килә, кенәзнең сул кулында иләмсез киң җилкәле Баһадир атлый. Баһадирның мыеклары кара будай саламыдай тырпайып тора. Ул каршы алырга килгән болгар кызларына карап куя да, мыегын сыпырып ала. Карап куя да, мыегын сыпырып ала. Ул гынамы, артык күңеленә хуш килгәненә якынаюга тамак кыра һәм мәгънәле итеп күз кыса иде. Кенәз бикә тәмам өлгереп, үзелеп җиргә төшкән алмадай сылу иде. Үтә дә затлы киенгән, башында киш тиресе белән кайылган, очлаеп килгән түбәсенә кадәр инҗеләр тезелгән калфак, күлмәге әйтерсең лә гелән көмештәндер, атлаган саен йылтыр-йылтыр килә. Аякларында итәк астыннан очлары гына күренеп киткән сафьян читекләр. Ул әле иренә карый, әле каршы алырга килгән болгар кызларына. Аның да шулар кебек гамсыз йөргән чаклары бар иде лабаса. Кенәз бикә таныш булсалар да, булмасалар да, бер туктаусыз якташларына елмая, бармак очлары белән генә сәлам юллый иде. Кенәз өстендә җилбәгәй киткән җилән кебек кафтан көмер җепләр белән тукылган, сәдәфләрен эләктермәгән, аякларында тез капкачларын каплап торган итекләр. Муйнындагы алтын тәресе әле бер якка, әле икенче якка селкенә. Ул арада кенәз каршына болгарларның берәүсе йөгереп килә. Бер кәсә кымыз бирә. Кенәз дип кәсәдәге кымызны эчә дә, савытны читкә ташлый. Һәм кымыз китерүченең иң башына дусларча кагып: "Рахмат, курдаш Шабра. Мең яша", ди. Икенче берәүсе кенәзгә агач савыт белән бал китерә. Кенәз аны янәшәсендәгеяндашы Баһадирга бирә. Тегесе эчеп куя да, мыегын сыпырып: "Рахмат, Шабра", ди. Һәм икенче мәлдә өстендәге җиләнен сала да, бал китерүченең иңенә ташлый. Кенәзнең кызлары мәйданга җитәләр, хан шатыры янына юнәләләр. Сәлим хан һәм ханбикә Зөбәрҗәт кунакларны каршы алырга күтәрелә.
Аларга башкалар иярә. Алдан ханның жария кызлары китә. Кызларның иң гүзәлендә, күз алмастай сылуында көмеш табакка катырган шәкшәк, икенчесендә табгач ефәгеннән теккән иң оста тегүчләр тарафыннан шигелгән күлмәк. Өченчесендә шулай ук көмеш тәңкәләр белән бизәлгән, Болгарның иң затлы күненнән эшләнгән каеш. Әүвәл кенәз шәкшәкне кабып карады. Аннары күлмәкне алып артында басып торган егеткә бирде. Бил каешын әйбәтләп биленә буды. Шуннан соң гына кызларның битләреннән үбеп чыкты. Ниһаять, хан белән кенәз очраштылар. Улуг кенәз, күрше шабыра, төкле аягың белән Болгар җиренә. Улуг хан, шатмын, исәни мин сине күрүгә. Кочаклаштылар, битләрен биткә куештылар. Шуннан соң Сәлим хан Рукия белән күреште, кенәз исә ханбикә Зөбәрҗәтнең ике битеннән дә үбеп алды. Бу хәлдән кумаштай кызарынып киткән ханбикәгә татлыдыр алмадай битләре ханбикәнең дип төшеләнеп алырга да өлгерде. Ул мәлдә барысы да килгән кунаклар белән күрешә, исәнләшә, үбешә, кочаклаша башладылар. Ахыр шаугыр килеп, чатыр астына күләгәгә таба кузгалдылар. Кунаклар утырышырга да өлгермәде, аларга табак-табак ризык нигъмәт китерделәр. Ризык ташучы ир-егетләр кунак кызларга җиткәч такмак әйтеп тә алдылар. Саумы шибәрем сылуым матурым гүзәлем, сары кашларыңны бер сикертче, зәңгәр күзләреңне бер күримче, баллы бауырсагым татып карашы, асыл егетләрдә җаның калашы. Кирфекләрен күтәреп баксаңчы, сөям дип мине макташы, мин булырмын синең язганың. Көтеп торсаң бузлар киткәнен, карапларның юлга төшкәнен, килеп алыр сине ошбу егетең. Кунак кызлары хихи килешәләр, вата җимерә төрки телдә сөйләшмәкче булалар. Ул да түгел, мәйдан уртасына Зөбәрҗәт ханбикәнең җарияләре чыкты. Ташлар кыйылгандай дум-думбыра кага башладылар. Кызлар янына курайшылар, быргычлар чыгып басты, дум-думбыралар тынуга кайсыдыр кубызда уйнап җибәрде. Кызлар җырлый-җырлый такмак әйтә-әйтә биеп киттеләр. Һәр кайсы үз һөнәрен күрсәтте. Җир астыннан калыккандай егетләр пәйда булды. Кубызга курайшылар кушылды. Егетләр кызлар белән иш-иш килеп бии башладылар. Биеп туктагач, егетләр кызларга ислемай беләзек бирделәр, кызлар егетләргә үз куллары белән чиккән кулъяулык тапшырдылар. Болгар биючеләре мәйданнан чыгып китүгә, сөйләшеп куйган кебек, кенәзнең баһадиры әши итеп сызгырып җибәрде. Мәйдан уртасына көпчәктәй әйләнә тулгана кунак егетләр чыктылар, дум-думбыра кактылар. Алар тынгач, балалай кеше һәм сыбызгычлар катнашып китте. Егетләр һөнәрләрен күрсәтеп бетерүгә, мәйданга сабыр салмак кына су өстеннән йөзгән ак кошларны хәтерләтеп, кызлар кузгалдылар. Егетләр һәм кызлар бик тиз ишләрен таптылар. Бергәләшеп бигәч, иш-иш булып мәйданны ташлап киттеләр. Биючеләргә гөр килеп кул чаптылар. Кенәз айрата тырышты. Ул инде кәйфләнеп тә алган иде. Әле янәшәсендә утыручы шибәр хатынына, әле баһадирына нидер әйтә һәм тагын кул чабарга тотына иде. Менә кенәз түзмәде, сикереп торып, бар биючене яңа баштан мәйданга чакырып алды да, өстләренә уш-уш көмеш тәңкәләр сипте. Аңа карап Сәлим хан да биючеләр өстенә көмеш тәңкәләр яудырды. Китте килеш, шыршу килеп тәңкә җыю, халык бу тамашага янә гөрләтеп кул чапты. Ниһаять, кулына озын кылга тоткан, аңа төрле төстәге шигүле сөлгеләр аскан мәйдан баш күренде. Ул кылганы мәйданның нәкъ уртасына кадап куйды. Халык шым булды. Җәмәгать, келәмгә көрәшче уланнарны чакырам. Уланнар көрәше башлана. Быргы! Шәшкә бәйрәмнең иң кызык өлеше уланнар көрәше. Сәлим хан уланнар көрәшен айруша яратып карый, һәм батыр калган уланнарга бүләкләрне дә мулдан бирә иде. Балалар, ягъни үсмер ир-егетләр мәйдан баш янына җыелдылар. Күп булмаса да шактый үсмер җыелды. Мәйдан баш һәм аның ярдәмчеләре аларны иш-иш бүлеп чыктылар, кулларына сөлге бирделәр. Мәйдан тирәле тез тиңентен генә тирәнлектә шыкыр казылган. Шыкырны үтеп берәүнең дә керергә хакы юктыр. Көрәшче уланнар арасында Кашаннан да, Суардан да, Саксиннан да, Юкәтаудан да, Тубылгытаудан да, Ибраһим каласыннан да һәр каладан көрәшчеләр килгән. Иң мөһиме әлбәттә улылар көрәше иде. Мәйдан әйләнәсе бөтен Идел буе гөр килә.
яр буйлап тезелеп киткән Багдадтан, Хираттан, Самаркандтан килгән тәмле хәлвә, йөзем, өрек, шикләвек саталар. Кибетләрдә җаның ни тели шул бар. Авыз суын китерердәй эчемлекләр дисеңме? Төшемеше, кызыл билле татлылар, шишлегә тезгән ит калҗалары, каклаган казлар, майлары тамып торган казылыклар, җилләткән итләр, ыслаган балыклар, тутырган тавыклар, бәлешләр, бөкриләр, кысты битә бикмәкләр, пылау, һәммәсе дә мул, акчаң гына булсын. Урман ягыннан килгән ширмеш бавырчылары үлән төнәтмәсендә томалап пешерелгән поши ите, аю ите, куян түшкәләре тәкъдим итәләр. Бал һәм кымыз сатучылар бер туктаусыз кычкырып шакырып торалар. Туганкай, кырдаш, кил, эшеп җибәр, күңелең ачылыр, югалтканыңа юлгырсың, эзләгәнең табарсың. Шак кына аррак корал саталар, ул тирәдә күбрәк азатлар урала. Күңел ачкан җирдә корал сатмаска иде дә, вәзир берәүсендә кисәтмәде. Сәлим хан гелән истән чыгарган. Сәлим хан Үлдәмир кенәзе Андрей Боголюбны тикмәгә генә кунакка чакырмаган иде. Менә ничә ел инде Болгар белән Үлдәмир кенәзлеге сулыкта. Быел сулыкның соңгы елы. Яңартасы иде. Ни уйлый икән кенәз бу хакта? Әйтик, Сәлим хан сулыкны озайту ягында. Үткән ел кенәзе Андрей Боголюб Сәлим хан белән киңәшмичә мукшыларга яу шапты. Күрше хакы, Тәңре хакы. Бу уңайдан Сәлим хан илчеләр аша кенәзгә канәгатьсезлек белдерде. Кенәз Андрей Боголюб илчеләргә әллә шаяртып, әллә ихластан бик күпне күрсә ханыгыз Болгарга ук яу шабармын дип әйткән. Илчеләр илгә кайтып кенәзнең сүзләрен җиткергәч, Сәлим хан ышанырга да, ышанмаска да белми торды. Илчеләр арасында да төрле кешеләр бар иде. Аларның күбесе бай сәүдәгәр ырыуннан, әлбәттә инде үз мәнфәгатьләреннән чыгып та эш итәләрдер. Шуңа карамастан Сәлим хан илчеләре сүзенә ышанды һәм бу хакта кенәз белән әңгәмә тотарга исәпләп тора иде. Кенәзнең кәефе әйбәт, якты йөз белән сөйләшә, бигрәк тә вәзир Исхак белән бәхәсләшергә ярата. Сәлим хан юк-юкта алар ягына карап ала. Кенәзгә вәзирнең ни сөйләгәнен беләсе килә иде. Вәзир Исхак чынлап кенәз Андрейның якын кешесе булып китте. Андрей Боголюб кенәз дөньяви хәлләрдән хәбәрдар күрәсең. Үз-үзен тотышында, сөйләшүендә үк бераз һавалану сизелә. Хәер, башы яшәле. Үз кешендә ир уртасы гайрәтле чагы. Илчеләр бик теңкәсенә тигәч, тәүге сүзне әйтеп тә ташлагандыр. Болгарга да яу шабармын имеш. Яу шабу сиңа да җиңел булмас, кенәз кияү балакай. Таякның ике башы булган кебек, яу шабуның да кем файдасына бетүе билгеле түгел. Яу килеп, башын салып калдырган кенәзләр дә булгалады. Хәер, бу дөньяда кенәз белән хан гына түгел, туган белән туган җир бүлешә башлады. Әйтик, күрә бит ата буларак Сәлим хан. Илһам углан абасы Әмир Хаҗига көнләбрәк карый. Олы Идел буйларында җыр яңгырый, халык бәйрәм итә, мәйданда уланнар көрәшә. Батырга батыр чыгып та килә кебек инде. Әйе, шулай икән шул. Мәйданбаш батырга батыр калган уланнарны мәйдан уртасына алып чыкты. Шул чак батыр калган уланнарга хан белән ханбикәдән бүләкләр китереп бирделәр. Сәлим ханның кәефе әйбәт иде. Кинәт аның башына бер тиле уй килде. Батырга батыр чыккан уланнар көрәшеп ята. Ул да үз оныкларын көрәшкә чыгарса, әйдә тамаша кылсын әле бер халык. Хан оныклары алышканны күрсен. Алар да кеше янында кеше, берәүебез дә пәйгамбәр затыннан түгелдер. Җыенбаш, мәйданбаш дип кычкырды Сәлим хан. Бире кил әле. Әйе, син. Ханның бу сүзләреннән соң мәйдан гына түгел, тирәюн тынып калгандай булды. Уң кулында утыручы ханбикә Зөбәрҗәт ниндидер яман хәл сизенеп, ирен туктатмакчы итте. Әмма хан аңа игътибар итмәстән мәйданбашны чакырды. Ханның сул кулында утыручы вәзир Исхак урыныннан купты, йөгерә атлый мәйданбаш янына барды. Тегеңә нидер әйтте һәм хан янына әйдәде. Илһам белән Хаҗи угланнар бер-берсенә карашып алдылар. Имеш, ни кылырга исәбе тагын аталарының. Икенче мәлдә инде аталарының ни теләгәнен аңлапмы, елмаештылар. Аның улуг ханга хас булмаган сәйр гадәтләрен беренче тапкыр гына күрүләре түгел иде инде. Сәлим хан бу уенның ахыры ни белән бетәсен уйлап баш ватмады. Күңеленә бер уй килгән икән, ул аны таш яуса да тормышка ашырыр. Улуг ханмы ул түгелме? Хан кадәр хан дәшүен аңлап алгач, мәйданбаш йөгерә атлый чатыр янына килде.
Ни буйрасыз, ханиям? Килбәк баш, нигә дәшкәч тә килмисең? Артың кайышка тансыкладым әллә? Сөрән сал, хан оныклары көрәшә диген. Баш өсте, ханиям, баш өсте. Мин хәзер, диде Мәйданбаш, әмма соңгы мәлдә инде борылып китәргә иткәндә икеләнеп калды. Бер тын кузгалмый торды. Дивана баш, ни әйттеләр сиңа, дип әтәчләнеп килеп кунды Мәйданбашка вәзир Исхак. Тиз бул, сөрән сал. Менә сиңа мә булмаганны, диде Мәйданбаш. Килешермисең, ханиям? Вәзир, диде Сәлим хан, кем куйды бу ахмакны Мәйданбаш итеп? Синме, Баһадир Таймасмы? Шын димәк, мин аны шаяртас дип торам, ханиям, диде Мәйданбаш. Алай булгач, батырга ни вәгъдә итәсез? Бу хәтлесен хан да, вәзир дә көтмәгәннәр иде күрәсең, бер мәлгә аптырабрак калдылар. Хан вәзиргә, вәзир ханга карашып алдылар. Батыр калган уланга ни вәгъдә итә, ханиям, дип итәле бу ахмак, дип зәһәрләнде вәзир Исхак. Күрәле моны. Мәйданбаш сорауны бик белеп куйган иде. Вәзир Исхак аны эшеннән куанып яклады. Әмма бу хакта ханга сиздерәсе килмәде. Халык барыбер сорар иде, ханиям, диде Мәйданбаш. Әйе, шөһрәтлем, ул хаклы, дигән булды вәзир Исхак. Җиткер халыкка, батыр чыккан оныгына тәхетен вәгъдә итә диген, диде Сәлим хан, һәм үзе үк үз сүзләреннән сискәнеп китте. Вәзир Исхак Мәйданбаш колагына нидер әйтте, шуннан соң теге шулай ук йөгерә атлый мәйдан уртасына юнәлде. Вәзир Исхак хан янына утырды һәм пышылдап кына: Тәүбә итегез, ханиям, кара халык, кара сарык, әллә ни уйлаулары бар, һич булмас димә. Ул арада Мәйданбаш кулын күтәреп халыкны тынычландырды һәм кирәкмәгән калын тавышы белән хан сүзләрен кабатлады. Бер мәлгә генә тынып калган халык эшнең асылына төшенүгә урра кычкыра башлады. Шул мәлдә вәзир Исхак янына ханның жан сакчысы килде. Тегеңә нидер әйтте, вәзир исә үз чиратында хан янына узып рөхсәт сорады. Сәлим хан үтенеч белән килгән жан сакчысына күз төшерде һәм ияк кагып кына ризалыгын белдерде. Бар, килсен, диде вәзир Исхак жан сакчысына. Азат китеп барды. Күп тә үтми мәйданга Тубыкбай Баһадир килеп керде һәм туры хан шатыры янына узды. Тубыкбай Баһадир кулында табгач сәүдәгәрләренең ефәк юлы. Аны борын-борыннан ук шулай дип йөртәләр. Тубыкбай Баһадир ру ише белән ефәк юлын саклый. Сәүдәгәрләрне рәнҗетми, исән-имин уздырып җибәрә. Сәлим хан Тубыкбай хезмәтеннән канәгать иде. Башка бәкләр кебек бер кайчанда кул сузып сарайга килмәде. Ук коралдан башканы сорамады. Башкалар кебек кирмән калалар салам дип тә йөдәтмәде. Ата-бабалары кебек киез йортларда яши бирде. Ханга булган бирнәсендә үз вакытында китерде, бурышка кирмәде, кирәгеннән артык мал тотмады. Хаганысы сарайда тәрбия алган инесе белән тыныч яшәми. Дөресрәге, яши алмады. Ахыр килеп, тегесе агасы белән якага килеп, дәгъвалашып чыгып китә. Ул гынамы? Яшь хатынын ябыштырып алып китәргә итә. Тубыкбай яшь хатынын йылып алып кала. Әмма шул көннән инесе кан дошманына әверелә. Хәзер инесен казаклыкта йөри дип әйттеләр. Ләкин Тубыкбайның ханга килеп бу хакта бер тапкырда зарланганы булмады. Шын ир булып калды. Шуңа күрә дә якын итә иде Тубыкбай Баһадирны Болгар ханы Сәлим. Тубыкбай Баһадир өстендә кеш тиресе белән кайылган күн күлмәк, кулында куй майында кайнаткан камчы, билендә киң кайыш, кунышлы итеге тезенә җитәр-җитмәс тора. Тубыкбай Баһадир хан каршына килеп баш иде һәм кунак кенәзгә күз төшереп алды. Кенәз аның сәламен ияк кагып кына кабул итте. Сәлим хан ипле Баһадирна шатыр күләгәсеннән урын күрсәтте, әмма Тубыкбай утырмады. Янына берсеннән-берсе үсмеррәк уланнарын дәшеп алды. Уланнар тезелешеп хан каршына килеп бастылар. Сөйләшеп куйгандай, бергәләшеп ханга һәм кунакларга баш ордылар. Шуннан соң гына Тубыкбай Баһадир әйтер сүзен башлады. Улуг хан, саумысыз? Саумысыз сылуларның сылуы Зөбәрҗәт ханбикә. Саумысыз кунаклар, әмирләр, киленнәр, уланнар, диде Тубыкбай бер туктаусыз бил бөгә-бөгә. Сәламең алдык, Тубыкбай, инде гызырың әйт. Һәй, йомыш дим тагын. Бишәң кайдасың, Баһадир? Гүзәл бишәң. Бишәм күгәрченем, кара кашым, карлыгачым быел җәй башында ук дөнья куйды, ханым. 5 уланны 5 каурый итеп миңа ташлап калдырды. Сандугачлар кайткан чаклар гына иде. Бөтен тереклек уянгач кына китеп барды карлыгач сылуым. Шәшәкләр уянды, күбәләкләр тирилде, һәм минем җаным бәгырем гүргә керде.
Нигә сарай табибы Хәсәнне дәшмәдең? Кыймадым, ханым. Шәшәк ананы дәшкән идем, килде. Карады да, ул да шул өметсез диде. Тубыкбай Баһадир ханбикә Зөбәрҗәт артына басып торган зәңгәр күзле җариягә күз атып алды. Күренеп тора, көнчыгыш сәүдә юлын саклаучы Баһадир кем ашадыр кыз турында хәбәрдар. Аннары кыз да Баһадир хакында хәбәрдар булса кирәк. Тубыкбай аның ягына карауга, сылукай, аучы каршына кинәт килеп чыккан җәнлек кебек сискәнеп китте. Рөфия яулыгы белән күзләрен генә калдырып, йөзен каплады һәм ханбикә артына пысты. Улуг хан, саумысыз? Саумысыз сылуларның сылуы Зөбәрҗәт ханбикә. Саумысыз кунаклар, әмирләр, киленнәр, уланнар, диде Тубыкбай бер туктаусыз бил бөгә-бөгә. Сәламың алдык, Тубыкбай, инде гызырың әйт. Һәй, йомыш дим тагын. Бишәң кайдасың, Баһадир? Гүзәл бишәң. Бишәм күгәрченем, кара кашым, карлыгашым быел җәй башында ук дөнья куйды, ханым. 5 уланны 5 каурый итеп миңа ташлап калдырды. Сандугачлар кайткан чаклар гына иде. Бүтін тереклек уянгач кына китеп барды карлыгач сылуым. Шәшәкләр уянды, күбәләкләр тирилде, һәм минем җаным бәгырем гүргә керде. Нигә сарай табибы Хәсәнне дәшмәдең? Кыймадым, ханым. Шәшәк ананы дәшкән идем, килде. Карады да, ул да шул өметсез диде. Тубыкбай Баһадир ханбикә Зөбәрҗәт артына басып торган зәңгәр күзле җариягә күз атып алды. Күренеп тора, көнчыгыш сәүдә юлын саклаучы Баһадир кем ашадыр кыз турында хәбәрдар. Аннары кыз да Баһадир хакында хәбәрдар булса кирәк. Тубыкбай аның ягына карауга, сылукай, аучы каршына кинәт килеп чыккан җәнлек кебек сискәнеп китте. Рөфия яулыгы белән күзләрен генә калдырып, йөзен каплады һәм ханбикә артына пысты. Бишәң сылу иде, Тубыкбай. Урнысы җымакта булсын. Әйе, үлгән артыннан үлеп булмый дигәннәр картлар. Дөньялыкта да дөнья кайгысы булыр дип әйткәннәр. Бишәң калдырган менә бу каурыйларны итәгенә салырдай күзең төшкән сылу бармысың? 5 улан табып биргән бишәңнең урны җәннәттә булыр. Рәнҗемәс дип әйтүем. Хак әйтәсез, ханым, рәнҗемәс. Иш күгәрченнәрдәй гөрләшеп гомер иткән идек тә бит. Язмагач, нишләмәк кирәк? Хакимем, күзең төшкән сылуың бармы дигәч, күзем ачылып киткәндәй булды әле. Тамак кырды да Тубыкбай күзләрен генә калдырып, яулык каплаган ханбикә артындагы җария кызга күз төшереп алды. Табарсың, Баһадир. Синдәй иратка да кәләш табылмагач, калганнарга нисан, диде Сәлим хан. Хакимем, диде Тубыкбай. Сәүдә юлыгызны имин тотам. Бер генә сәүдәгәрнең дә зарланганы булмагандыр. Аллага шөкер. Ил булгарга зыян зәүрәт китергәнем булмады шикелле. Булган булса ишеттерерләр иде. Теләгемә фатиха бирсәгез, икенче көнне үк бер көтү ат болыныгызда булыр иде, ханым. Теләгең әйт, Тубыкбай. Җир өстендә яткан хәзинә булса, игелегем юктыр. Чөнки хәзинә ил байлыгыдыр. Инде җир өстендә йөргән җан иясе икән. Рәхим ит. Әйт теләгең. Теләгең изгедәндер бит, Баһадир. Баскан урынымда җир үпсен, ханым. Ниндәй сүз ди ул? Уланнарга ана кирәк. Канатсыз кош, катынсыз ир булмас диләр. Кулымда гына йөртер идем. Ай-һай, диде ханбикә Зөбәрҗәт Баһадирның шыттыруын ышатмыйча. Ирләргә ышанма, иделгә таянма диләр түгелме? Мактанма алай, Тубыкбай. Халык әйтә бит, батыр мактанса җиру бар, куркак мактанса җил кубар дип. Бәй, аганам, ир йөрәгендә җигүле ат булмаса, ни пычагым ул хатын-кыз ярына. Мактанырлыгым булганга мактанам, аганам. Сәлим хан киткелдәп көлеп җибәрде һәм янә Тубыкбайның уланнарына карап алды. Баһадирның кемгә күзе төшүен кыяр кыймас кына уланнар ягына баккан ханбикәнең асрауын күрүгә үк сизеп алган иде. Ахыр түзмәде, иелә төшеп, ханбикәгә нидер әйтте. Зөбәрҗәт сылу хан белән килешмичә башын чайкады. Айсылу атлы кызны аңа бик кыл сәүдәгәр кыпчаклардан алып кайткан иде. Сайлый белә иде кызларны хан сәүдәгәре. Якташы булгангамы, ханбикә кызны үз баласы да яратты. Бирмәү дә бар иде. Шуңа күрә Сәлим хан Тубыкбайга: "Син, Баһадир, бу хакта ханбикәңә мөрәҗәгать ит инде. Айсылу аның асравы, җитмәсә якташы, аннан үтен", диде.
Шуны гына көткән кебек Тубыкбай ханбикә Зөбәрҗәтнең аягына төште. Бу тамашаны күреп күзәтеп торган князь Андрей башын чайкап куйды. Аганам Зөбәрҗәт, ай кояштан нур вә гүзәллек алган асрауыгызга күзем төште. Язган бәхетемнән мәхрүм итмәгезче. Болын шәшкәсез, дала кылгансыз, бала анасыз булмастыр. Ошбу уланнарга айсылуыгыз ана булсачы. Шулай диде дә Тубыкбай аяк үрә басты. Артында басып торган уланнарына кагып кына ханбикәгә таба бил бөгәргә кушты. Уланнар берәм-берәм Зөбәрҗәт ханбикәгә баш ордылар. Ханбикә кымаштай балкып китте һәм: "Я Хода, күрше буларны. Ай, изге булгандыр синең Тубыкбай тәүге бишәң. Бала хулкы анадан, батырлыгы атадан диләр иде. Хак икән. Я Ходаем, бигрәкләр килештерәләр инде." Моңа кадәр бер якка да сүз катмый утырган Акбикә килен телгә килде. "Яшь арасы бик зур түгелме соң, анам? Шабата тукырга рәтле шишлесе калдымы икән?" "Ай Аллам, килен, бу ни дигән сүз инде тагын? Килешмәгәнне. Шабатасы булгач, шишлесе бардыр, диде Сәлим хан. "Булды Тубыкбай. Әйт, урлапмы, туйлапмы аласың?" "Алса туйлап алсын, алмаса алмасын, ханым, синең дә сөйләвең инде тагын. Туйлап, никах укытып, зурлап алса гына разый бул, анакаем", диде Мәрьям килен. "Барысын да сез дигәнчә әйтәрбез, бикәләр. Сүзләрегездән чыксам, атым башым аска килсен. Игелегегезне генә бирегез. Шәйх игәнәгә акчаң кызганмасаң, никахны тиз тотар", диде Сәлим хан. "Аяк астыгызда тупрак булыйм, улуг ханым. Мең рәхмәт сезгә. Уланнарым ятим итмәдегез. Тубыкбай Баһадир, асрау кызым Айсылу Дала ханы Сарбай ырыуннандыр. Белдекле, укый яза белә, шигә нәкышлый, сылу гүзәл, исеменә җисеме килеп торадыр. Рәнҗетә күрмә, намазлыкка утырып каргарым. Инде кызның үзеннән сорыйк. Бөтенләй үк ят итсә, бигайбә итәрсең, Баһадирым. Асрау бузау түгел, бауга тагып бирәсем юк, ил батырым." Ханбикә кайырылып асрауына карады. "Я балакай, ни әйтерсең?" Кыз бер мәлгә тәмам югалып калды. Алай да зәгыйф тавышыннан аңлады Ханбикә. Айсылу ризадыр. Тубыкбай Баһадир Ханбикә елмаюга кулындагы камчысын җиргә ташлады да уланнарына какты. Тегеләре йөгерешеп килеп, аталарының кулларына, иңнәренә асылындылар. Сәлим хан канәгать калды. Тубыкбай Баһадир һәр чак аның уң канатында булды. Батыр, кыю, Сәлим ханга кирәк кеше иде. "Халаяк, Сәлим хан әмере белән хан оныклары үзара көрәшәчәк. Батыр чыкканга хан тәхетен вәгъдә итә. Тәхетен!" Ни кычкыра бу мәйдан баш? Бусы һич шиксез артык иде. Сәлим хан айнып киткәндәй вәзиренә нидер әйтте. Тегесе йөгерә атлый барып мәйдан башның җилән җиңеннән эләктерде. Кыйтыгына тартып куйды. Аларга игътибар итмәстән мәйдан уртасына Гали белән Булат уланны җитәкләп алып чыктылар. Ни сәбәпледер, мәйдан кичерәя барды. Бер өлеш халык Гали улан җиңә дип, икенчеләре Булат улан җиңә, Болгар тәхетенә Булат улан утырачак дип тамак йыртыр дәрәҗәгә җитеп кычкырдылар. Бер җүләре һәр хәлдә шулай дип уйлады Сәлим хан, мәйдан уртасына йөгереп керде дә: "Ура! Ура! Яшь ханнар көрәшә! Дип акырырга кереште. Мәйдан караучы азатлар аны шундук эләктереп алдылар, күтәреп алып, мәйдан читенә ташладылар. Ул да түгел, икенче берәүсе: "Әйтсен хан, батыр калган оныгына ни бүләк итә? Тәхетенме? Бүген үкме? Үлгәчме?" Бүгеннән үк дип тоташ тавыш яңгырады. Бу хикмәтле кешене дә мәйданнан алып чыгып киттеләр. Хәтта арт ягына камшы да төште бугай. Яңадан мәйданда күренмәде. "Халаяк, ишеттегез булса кирәк. Хан батыр калган оныгына тәхет вәгъдә итә", дип кабат кычкырды мәйдан баш. Гали белән Булатка сөлгеләр тоттырдылар. Хан оныклары алыша башлады. Башта алар шаярып кына көрәштеләр, мәгәр тора бара кызып киттеләр. Көрәш шынга әверелде. Көтмәгәндә Гали улан Булатны күтәреп алды һәм әйләндереп атып ук бәрде. Мәйдан тирәсе күк күкрәгәндәй шатнап куйды. Яшы карты мәйдан уртасына ташландылар. Батыр калган Гали уланны кулларына күтәреп, яшь ханны сарай тәхетенә кадәр илтергә теләделәр. Ләкин халыкны уртага уздырмадылар, мәйданны быжрага алып, сөңгеше азатлары басты.
Мәйданбаш батыр калган уланны кулына күтәрде дә хан шатырына таба алып китте. Башын ия төшеп, шыңшый-шыңшый җиңелгән Булат улан аңа иярде. Ул арада батыр калган оныгына Сәлим хан тәхетен вәгъдә итүен ишеткән халык мәйданга таба агыла башлады. Барысының да бүген иртәгә хан тәхетенә утырасы угланны үз күзләре белән күрәсе килә иде. Халык мәйдан буҗрасын кысрыклый, кичерәйтә иде. Сәлим ханның уйлары чуалды. Халыкны алдау, хатын алдау гына түгел икән. Хан бу хакта бик күптән белә иде. Халыкны бер алдарсың, ике, өченчесендә ул баш күтәрергә дә күп сорамас. Сәлим хан Гали улланның атасы Әмир Хаҗига күз төшереп алды. Әмир Хаҗи берни булмаган кебек дисбе тарта. Менә бикәсе утлы табада утырамыни. Борсалана, ни кылырга белми интегә иде. Илһам угланда тыныч түгел, йөзе аппак, әйтерсең гүрдән чыккан. Мәрьям бикә исә иренең җиңенә ябышкан да, җиңелгән һәм мәйданбаш артыннан борынын тарта-тарта атлаган угланына баккан. Күз яшендә сөртмичә елый. Бу мәйданбашны гына күр инде. Нигә инде баланы күтәреп китерә? Уланнар уен уйнадылар. Уендагы уенда калыр да. Хаганысы, ике уланның берсе вакыты җиткәч тәхеткә утырыр. Тик бүген түгел, хәзер түгел. Халыкны гына кара син. Ни кылана? Яңа хан яңалык китерер, ясакларны киметер дип уйлауларымы? Булмастыр. Андый хан тумаган әле. Туар ул, мәгәр әле түгел. Хәзер түгел. Бер Хода белә кайшан. Бүген балалар уен уйнадылар. Уен. Әллә чынлап та арттырыбрак җибәрдеме? Арттырыбрак җибәрде бугай. Хәер, тарихта булмаган хәл түгел. Тәхет өчен туганны, ата улны, ул атаны үтергәннәр. Сәлим хан эштән ашыргаланып, ханбикә Зөбәрҗәткә игътибар итте. Ханбикә үз алдына уялып, аның өчен уялып кызарынып утыра бирә. Ханбикә хаклы булган дип уйлады Сәлим хан. Тәхет вәгъдә итү уеныш түгел. Тәхет вәгъдә иттең ни дә, җаның бирдең ни. Ханның ни уйлавын белгән кебек Зөбәрҗәт ханбикә. Ут белән уйныйсың ханым диде. Уланнар күңеленә генә түгел, халык күңеленә дә яман кытқы салдың. Үкенечләргә калмагай бу кылынышларың ханым. Сөйләмә юкны ханбикә. Уен уенда калыр. Сөяк бирми эт иярми ханым. Ике кешек бер йортны сакламый. Кешекләр язмышы минем кулда ханбикә. Язмыш Хода кулында ханым. Синең кулда бары тик Хода биргән акылдыр. Аны да сак кулланмаган хәлдә баш югалтыр дәрәҗәгә җитәргә мөмкин. Бүген инандыңмы? Бүген ханым. Үтәр ул ханбикә, үтәр. Үрдәкне суга ташлап батырмыйлар. Күрәнә, оныкларыңның берсе күз яшы белән елый, икенчесе көлә. Мәрьям килен әнә тәмам үксеп бетте. Зөбәрҗәт ханбикәгә оныкларның икесе дә якын иде. Булат оныгы аңа әбекәй диде. Гали оныгы исә аганам дип дәште. Хылыклары белән бер-берсенә дә бер дә охшамаганнар иде. Булат улан күбрәк баһадирлар янында уралды. Гали улан исә Кәтип Хафиздан, Табиб Хәсәннән аерылмады. Гали улан еш кына ханбикә кызларына ияреп, болынга дару үләннәре җыярга төште. Кулына чәчәкләр тотып, кызларга шигырьләр укыды. Мөхәббәт турында үсмер булса да, ират затыннан шигырьләр ишетүгә, күзләре йылтырый башлаган кызларга карап ханбикә, бу уланда нидер бар, бу кадәр күп белмәс иде дип уйлап куйган иде. Инде Җамалетдин Руминың татлы вә акыллы шигырьләрен әйтә башлагач, ханбикә улан өчен тәгаен курка калган иде. Хиссияткә бирелүчән Гали оныгы өчен курку әнә шунда килгән иде ханбикәгә. Һәм шул чактагы куркуы бүген янәдән кабатланды. Сәлим хан мәйдан башы күтәреп килгән оныгына дошманга караган кебек карап тора иде. Ханбикә Зөбәрҗәт ни әйтергә белми каушый калды. Юкса, Шарукан хан ырыуннан чыккан Сарбай кызы иде лабаса. Һәр чак кыю, тәвәккәл булды. Монда кисәк Гали оныгы өчен курка калды. Гали оныгы өчен генә түгел, Булат оныгы өчен дә. Урыс кенәзләре кысырыклый башлагач, Сарбай хан Идел елгасын кичеп, Кенәле елгасы буена авыл туктады. Күп тә үтми аның ыстанына Булгардан мөритләр килеп төштеләр. Атна 10 көн үтмәде, Сарбай хан ырыуы белән ислам динен кабул итте. Һәм баш иеп Булгар ханына килде. Хан аны кылач җәеп каршы алды. Иделнең түбән тарафларын сакларга кушты. Сарбай хан җәйләүне ташлап, утрак тормыш корырга кереште. Әмма җәй килдеме, күңеле далага ашкынды, җыенды, җаек тирәләрен әйләнеп кайтты, ләкин инде ерак китә алмады. Аңа картлык килде.
Аталары дөнья куйгач, угланнары җәйләми башладылар. Өлкән угланы Башман үз руы һәм азатлары белән Болгар калага күчеп килде. Һәм сарайда 100 баш булып калды. Сарбай ханның икенче угланын Сәлим хан үргәнеш белән Сувар калалары арасындагы сәүдә юлын сакларга билгеләде. Ру кабиләсе артык ишәеп киткәч, Сөләйман Баһадир атасы җирләрен кеше инесе Шарлыкайга калдырып, еракта китми үзенә кирмән кала салды һәм аны Бузаулык дип атады. Баян Баһадирга кадәр үк Зөбәрҗәткә ияреп килгән Башман Меңбаш әмир Хаҗига күчте. Һәм Казан елгасы буена кирмән салып, Баһадир булып тора башлады. Ханбикә Зөбәрҗәт һәр чак Сәлим ханның тизгенен кулында тотар иде. Бүген исә әллә инде кунаклар алдында беренче тапкыр тизгеннең ышкынуын тойды. Нигә тыймады ханны? Бит туктата ала иде. Яисә вәзир Исхак нигә туктатмады? Бу ни хәл? Ханым, картая башлавыңмы? Акылга җиңеләюеңме? Ни сәбәпледер шәйх игәнәй дә күренми. Яратмый шәйх халык уеннарын. Аңа хутбә итсә бик җиткән. Үзе ханны мактый, үзе аның үлемен тели. Hiç аңламассың бу шәйхне. Зөбәрҗәт ханбикәне килүгә яратмады. Була бит шулай. Күз ташлавы булды шәйх игәнәйнең яшь хатынга, уйлап куйды. Бусысы туйбикә булмас. Бусысы ханны үзе битер. Мәгәр сарай җайына төшенеп өлгергәч, бер ханны гына битмәде ханбикә. Кулы вә теле шәйх игәнәйгә дә җитте. Иң әүвәл инде килешеп биткән Болгар хатыннарына пәрәнҗә керттермәде. Бит ни тырышты шәйх игәнәй? Ни үгетләде ханны, ни кытыртты халыкны. Ханбикә исә аның ел буена алып барган үгетен бер көн дигәндә сүтте дә ташлады. Мәҗлестә пәрәнҗә мәсьәләсе кузгалгач, көтмәгәндә Ханбикә Зөбәрҗәт килеп керде дә хан янына узды, янәшәсенә утырды. Шәйх игәнәй диде ашыкмый гына Ханбикә Зөбәрҗәт. Китапта бер дә хатын кызга пәрәнҗә кигерегез диелмәгән. Болгар кыпчак хатын кызларына пәрәнҗә килешми. Инде бик тә кигерергә телисең икән, әүвәл үз хатыннарыңнан башла. Әйтик, иң гүзәл, иң шибәр яшь хатыныңнан. Икенче көнне үк бусага баш камай белән качып китмәсә. Шулай диде дә Ханбикә Зөбәрҗәт ничек килеп кергән булса, шулай чыгып та китте. Кыпчак кызы Зөбәрҗәт азатларына әйтте. Шәйх игәнәйнең яшь хатынын урлагыз да миңа китерегез. Азатлары Ханбикә буйрыгын бик тиз үтәде. Шәйх игәнәй Сәлим ханда мәҗлестә утырган арада, яшь хатын сарайда Ханбикә бүлмәсендә иде инде. Зөбәрҗәт Ханбикә шибәр хатын белән мөлаим гына сөйләште, булган хәлне аңлатты, кыскасы бераз күзен ачты. Икенче көнне шәйх игәнәй гадәттәгечә Сәлим хан алдына түгел, Ханбикә алдына килеп баш орды. Ханбикә Зөбәрҗәт дин башы белән күп сөйләшмәде. Булгарда яңадан пәрәнҗә турында сүз кузгатмаска ант ит дип, Коръән тоттырды да бүлмә ишегенә кадәр озатып куйды. Һәм әлбәттә инде бер дә борчылма, иртәгә үк яшь хатының үз өендә булыр дип ышандырды. Икенче көнне чынлап та яшь хатыны кайтып кергәч, шәйх игәнәй аңардан хәтта кайда булдың дип тә сорамады. Һәм өйдә генә түгел, базарларга чыкканда да гүзәл чырайын капламаска кушты. Бу хәл турындагы хикаят Сәлим ханга барып җиткәч, Улуг хан эшен тотып тәгәри көлгән иде. Соңыннан «Хәйдә Зөбәрҗәтем, хәйдә Сарбай кызы» дип кинәнгән иде. Тураннарның гадәтенчә борын-борыннан тәхет атадан угланга түгел, бабадан оныкка күчә килә. Әмма тураннар дөньясында тәхетне атадан угланга калдыру очраклары да булгалаган. Сәлим хан бабаларының гадәтен бозмады шикелле. Угланнарына җир кала биреп әмир дәрәҗәсе бирде. Оныкларының башлары яшь иде әле. Хәер, угланнарга килгәндә аларның икесенең берсе тәхет дип авыз ачмады кебек. Әмир булулары белән бик тиз килештеләр һәм ру кабилә туган тумашаларын алып, билгеләнгән җирләренә күчеп киттеләр. Күз тия күрмәсен, исән-имин яшәп яталар. Менә оныклары арасында тәхет өчен кан кыйлуы бар иде. Бүген әнә шуның җеп ұшы күренеп тә китте инде. Әйе, ахыры хәерле булсын. Барыннан да элек моны Ханбикә Зөбәрҗәт сизде. Шуңа кәефсез утыра. Мәйданбаш Гали оныкны Сәлим хан каршына китереп бастырды. Гали оныгың батыр калды хан, халыкка вәгъдәң җиткерең. Кем бу Мәйданбаш? Вәзир Исхак кешесеме? Әллә гафиллеге белән үч аламы?
Тегеләй булса да, булай булса да, мин сиңа моны булай гына калдырмам мәйдан баш дип уйлады Сәлим хан, утырган урыныннан күтәрелергә дә, күтәрелмәскә дә белмичә аптырап. Булат улан елый гәрләнгән. Гәрлән улан, гәрләнә бәлих бул. Ирне ир иткән сыйфат синең яшеңдә гәрләнә белүдер. Син хан оныгы, ихтимал язган булса тәхеткә дә утырырсың. Ә монда булган хәл гелән уен гына булып калыр. Уенда гәрләнә белгән сугышта да гәрләнер диләр. Ә дошманнан җиңелү ир-ат өчен бер гәрләнү генә түгел, хәтта үлем, әше үлем улан. Хан, Гали улан батыр калды, вәгъдәгезне әйтегез. Халык көтә хан. Мәйдан баш сүзләрен әйтеп бетермәде, Гали улан бабасы каршына килеп баш орды. Бабам, тыңламагыз аны. Ил тәхетен оныкларга бирергә иртә әле сезгә. Бер билекле әйткәндер, тәхет ханны түгел, хан тәхетне бизәр дип. Без туганым Булат белән уен өчен генә көрәштек. Уен уенда калыр, шулай бит Булат. Акыллы улан, диде Андрей кенәз һәм сикереп урыныннан торды да Гали уланны күтәреп алды. Шундый оныгың булса икән хан. Алар минем икәүдер. Бер тәхеткә ике кеше утырмый кенәз, диде Сәлим хан, әллә үртәлеп, әллә кенәзнең кысылуын ошатмыйча. Игелекле улан, игелекле, диештеләр хан куштаннары да. Вәзир, мәйдан башка әйт. Көрәшне дәвам итсеннәр, диде Сәлим хан. Аның шул хәлдән соң бераз кәефе кырылган иде. Мәйдан уртасына көрәшкә егетләр ир урталары чыкты. Аларга җирәбә салдылар, тәнкә сикертеп, күн ягы туры килгәннәргә сөлгеләштеләр. Көрәш башланды. Көттіріп кенә көрәшкә Тубыкбай Баһадир да чыкты. Алышлар тиз бетте, кайберләре бил алдырып кына чыгып киттеләр. Ниһаять батырга батырлар чыга башлады. Батырлар бик узак бер-берсенә бирешми иза чиктеләр. Ахыр 3нче түгәрәккә 2 батыр калды. Кыпчак батыры Йөзбаш Карабаш һәм Баһадир Тубыкбай. Батырлар алыша башлады. Бик узак урала торгач, Тубыкбай Карабаш батырны күтәрде. Шул чак Андрей кенә сикереп торды да: "Алдыр, бәр Багатур!" дип кычкырып җибәрде. Куәт биреп торгангамы, Тубыкбай батыр Карабаш батырны әйләндерде дә ниһаять бәрде. Иллә мәйданбаш һәм аксакаллар бәрү гадел булмады дип санамадылар. Өстенә төште, билен кузгатты дип кычкыручылар табылды. Ләкин Тубыкбайның биле кузгалмаган иде. Алар янә алыша башладылар. Ул да түгел, Хода нинди куәт биргәндер Тубыкбай батырга, Карабашны күтәреп алды да җиргә орды. Тубыкбай торды да уланнарына: "Атагыз җиңде!" дип сөлгесен күтәрде. Мәйданбаш Тубыкбай батырның сөлгесен кулыннан алды, әмма шунда мәйдан уртасына таба князь Андрей юнәлде. "Тукта, Багатур, мин көрәшә, мин!" Барысы да аптырашта калдылар. Князь белән көрәшү ярый торган хәлме? Сәлим хан килештерерме? Тубыкбай Баһадир әүвәл ханбикәгә карады, аннары Сәлим ханга. "Әйе, кунакка килгән князь белән кем көрәшә инде? Башы 2 булса гына инде. Аннары хан кушам әле." "Мин көрәшә, син көрәшә", диде князь һәм мәйдан башның кулыннан әле генә җиңелгән батырның сөлгесен тартып алды. Ашыкмый гына кулына илмәк итеп үрде дә Тубыкбайга таба атлады. "Сабыр ит, булмастыр ахры князь", диде Тубыкбай Баһадир, булган хәлдән курка калып. "Әйе, ярамаган эш кылса, Сәлим хан аны бер сүзсез айсылудан мәхрүм итәчәк иде." "Булыр, Багатур, булыр", диде князь һәм батыр калган Тубыкбай биленә сөлгесен илмәкче итте. Князь буйга узын булмаса да, киң күкрәкле, кара көдрә чәчле, бик маңгайлы, каршыгарак борынлы олпат гәүдәле кеше иде. Кыяфәте белән бик үк килешле булмаса да, зур зәңгәр күзләре аны ягымлы итәләр. Күзләренә карауга кеше аның шарасына буйсынадыр. "Көрәш, көрәш, Баһадир!" дип кычкырды Сәлим хан. Тубыкбай буйсынды. Хан үзе куша. Иллә кем әйтмешли, килешерме? Ханбикә килештерерме? Кыз аның кулында иш. Мәгәр ничекләр ханбикә Зөбәрҗәтнең йөзен күрергә теләсә дә, күрә алмады Тубыкбай. Тәмам шарасыз калып, князь биленә сөлгесен ташлады. Сөлгенең икенче башын эләктереп алгач, янә ханбикә ягына күзен ташлады. Бу хан соң шаярып кына әйтмәдеме? Белмәссең бу ханнарны. Кунак князьне күтәреп бәрсә, айсылудан гына мәхрүм итмәс, зинданына ук яптырыр. Бусы тагын ни дип атылып чыкты инде? Аяклы каза, күтәреп орырмында, сөякләрең җыя алмый изаланып ятарсың. Кияү князь иш. Холкын күрсәтә. Кияү холкы көзге көн, шул гына.
Кунакка килгән, үз дәрәҗәсен белеп кенә утырырга да бит. Күтәреп сыласам, кенәз бикәң ни әйтер тагын? Күр әле моны, билне тартмакчы. Бәрәм дисәң дә ай-һай бәреп булыр микән? Сөякләре ире, бил алышында тәҗрибәсе булмаса да, дивана көч бардыр монда. Тарта бит билне, күр, тарта. Җәмәгать, халаяк, батыр калган Тубык байга урыс кенәзе чыкты. Әйтсен хан, батырга ни бирә? Вәзир, диде Сәлим хан, җыен бетү белән бу мәйдан башны зинданга илтеп яптыр. Хәзер минем исемнән әйт, батыр калганга иярле ат булыр. Хан әмрен халыкка җиткерделәр, мәйдан гыш килә. Умарта күче диярсең. Мәйдан быжырасы яна кысыла башлады. Яна сөңгечләр мәйдан тирәли бастылар. Батыр калганга иярле ат бүләк итү Булгарда күптәннән килә иде инде. Шуңа күрә Сәлим хан атны мәйданга кертеп куярга боерды. Батыр калучыга атны ул үзе тапшырачак. Атны мәйданга керткәч, Сәлим хан йөзен шытты. Алып китегез бу турыны, китерегез үземнең алмачуарны. Ханиям хакимим, диде ханның ат караучысы. Алмачуар Булгарда бер аттыр, Булгарда бер аргамак. Ат белән бергә Булгарданы да китмәсме? Югал күз алдымнан, сөйләмә юкны. Вәзир, ал атны үз кулыңа. Хан әмреннән соң шарасыз калган ат караучы мәйданнан ук чыгып китте. Ул да түгел, хан мактанышы алмачуарны алып килде. Барысы да толпарга сокланып карадылар. Йөгәне ияре япмасы, зәңгесе гелән алтын көмештән иде. Я Худа, бу бүләккә көрәшеп батыр калуы үзе бер дандыр. Соңгы мәлдә генә Баһадир Тубыкбай тагын бер тапкыр Сәлим хан ягына карап алды. Нишләргә тиеш ул? Кенәзне йыгарга ярармы? Бәргән хәлдә Сәлим хан ошатырмы? Бигрәк тә хан бикә. Менә каптың Тубыкбай. Әлләсен күтәреп билен кысып кына куясымы? Әмма ни тырышса да, Сәлим ханның карашын күрмәде Баһадир. Хәер күрсә дә аңламас иде. Чөнки кенәз аның билен тартып китерә башлады. Ашыкма кенәз, ашыгып куян куалар. Мин сиңа куян түгел. Агыйдел буйларындагы урманнарда үскән аюдыр. Тубыкбай сиңа тиз генә бил бирә буламы? Ни синдәйләрне күргән абзаң? Батырга батыр калган көрәшчеләр алай ашыкмыйлар. Җай көтәләр кенәзем. Әүвәл син аның көч-куәтен сына, аннары бил тотышын чамала, шуннан соң гына. Тубыкбай сизелер-сизелмәс кенә билен уйнатып алды. Кенәз кысып китерергә теләгән сынын бушата төште һәм үз чиратында көндәшенең касыгына йодрыгын кадады. Кенәзнең муен тамырлары камчы сабы юанлыгы булып бүртенеп чыкты. Касыгына ишенең йодрыгы кадалуга түзә алмыйча быргаланырга тотынды. Ләкин Тубыкбай ниманың ише көрәшчеләрне генә шушы ысул белән сындырган кеше йодрыгын алмады, киресенчә тагы да батыра төште. Һәм кисәк Сәлим ханның торып басуын күрде. Юк, ярамас кенәзне бәрү. Һич булмас диме, Сәлим хан кәләштән мәхрүм итәр. Айсылу миңа бүген бүләккә дигән 1000 ат тора. Ат ни ул минем өчен, ат хатын түгел, аны болынга төшәсе дә тотасы. Айсылу кебек шибәрне пәйгамбәр алдына барсаң да таба алмассың. Әлбәттә шәп булыр иде булун, Сәлим ханның иң шәп аргамагын борын төбеннән алып китсәң. Ләкин минем бүген максат башка, Айсылу. Тубыкбай сөлгене тагында кыса төште, йодрыгын кенәз касыгына тагы да ныграк батырды. Шунда ул "Син Тилебаш, бәрә күрмә тагын" дигән тавыш ишетте. Кем шулай әйтер? Мәйдан башмы? Юк, ул дәшми тынмый көрәш күзәтә, хәрәмләшмиләрме янәсе? Колакка гына ишетелдеме? Худа шулай Сәлим ханның йөрәк авазын җиткердеме? Кенәз ах-ух килә башлады. Тубыкбай кенәзнең билен яна бераз тартып куйды. Билең гел юк икән бит кенәзем. Бил дигән нәрсә көрәшчегә галәмәт кирәк ул. Билең нечкә булсын дисәң, ат ите аша син. Ат ите бирә гайрәтне иратка. Син минем карлыгашымны нигә берсе артыннан берсе 5 улан табып бирде дип беләсең? Ат ите ашады Тубыкбай. Сөеп туймадым мин аны, яратып. Айсылуны да яратырмын, ким куймам. Хатын кыз сөйгән сайын йомшара, яраткан сайын зифалана ул. Синең кенәгиң дә шибәр. Худай бирсә бирә икән адәм баласына гүзәллекне. Син дә үз бишәңне яратасыңдыр. Яратмый буламы? Угланнарың бар диделәр. Миңа да әнә минем карлыгашым улан артыннан улан табып бирде. Уланнар алар ата терәге кенәз. Син миңа үпкәләмә инде кенәз. Мин сине бәререм. Билем тәмам җибәрдең, сынсызландың. Хей, әйтәм бит, ат ите ашыйлар аны. Мырык-мырык йөргән биле аягы булмаган гелән майсызыктан торган шушка ите ашап көрәшкә чыгалармы? Нигә йөзең сытасың? Мин бит йөзең күрмәсәң дә тыям. Кыен сиңа көрәшүләре. Касыгың авыртамы?
Авыр тырыш ул, көрәш ул, орыш кырында кылыч селтәү түгел, көрәш ул көч сынау, гайрәт билгесе, көрәшнең үз хикмәте, үз хәйләсе бар. Орышта куәтле җиңә, күп вакытта азат түгел, корал орыша. Шулай дип уйлады Тубыкбай, һәм шуның белән оттырды да. Ул кенәзнең билсез билен тагында тартып китермәкче итте, янәсе күтәреп кенә аякларына бастырмакчы, аннары җиңел генә бәрмәкче булды. Аңа бүген ат та, дан да кирәкми. Аңа бүген Айсылу кирәк иде. Тубыкбай кенәзне күтәрә башлады. Авыр вә улпат сынлы иде көндәш. Төп кебек, гүя җиргә ябышкан иде. Тубыкбай гадәттәгечә «Эх!» диде дә кенәзне эләктереп алмакчы итте. Әмма көндәше шуны гына көткәндәй билен шуытып алды. Билсез бил Баһадир сөлгесеннән шуып төште. Шул мәлдә Тубыкбай исенә килергә дә өлгерми калды. Кенәз аны күтәрде дә җиргә орды. Бу хәлне көтмәгәннәр идеме, мәйдан бер мәлгә шым булды. Һәм кинәт гүя җир тетрәде. Бүрекләр һавага очты. Сәлим хан урыныннан сикереп торды, йөгереп ат янына килде һәм вәзир кулыннан тизгенне алды да мәйдан уртасына таба китте. Тубыкбайны бәрүенә ышаныр-ышанмас торган кенәз дә ниһаять исенә килде. Ул җиңде. Ура кычкырулар Шаугыр Иделнең аръягындагы урманнарга барып бәрелде. Һәм кайтаваз булып бик озак ишетелеп торды. Сәлим хан мәйдан аша тыпырдап биеп торган алмачуарның йөгәненнән тоткан килеш кенәз янына туктады. Батырга хан бүләге ошбу ат булыр кенәз. Кайракмас иде хан. Багатур гайратлы, көчле, ат көче бар Багатурда. Аласыз кенәз диде мәйдан баш кысылып. Туран гадәттә кой бүләк. Тор Тубыкбай диде Сәлим хан һәм аягына баскан батырга биленнән кайышын салып бирде. Сиңа хан кайышы Баһадирым. Сынатмадың, Айсылуыңны бүген үк алып китә аласың. Шулай диде дә Сәлим хан килеп кенәзнең кулын кысты. Ике батырның да кулларын өскә күтәрде дә «Татулык, дуслык!» дип кычкырды. Булгарда мондый бәйрәмнең булганын берәү дә хәтерләми иде. Сәлим хан шат, барысы да ул теләгәнчә узды. Тубыкбай да канәгать, кенәзнең дә кунак буларак күңеле үсте. Бәхәссез ат шәп, алмашуар кебек ат Булгарда бер иде. Ат караучысы хаклы. Әмма бу дөньяда аттан кадерлерәк әйберләр дә бар. Тынычлык, дуслык, татулык. Ат караучыга моны аңларга, Ходай аларга ул сәләтне бирмәгән. Ат шәп. Ат өстендә гөлҗимеш сүрәте төшкән рум япмасы, яллары тезенә җитеп тора. Озын торыклы, кулаклары тырпайып, нинди иягә тап булдым тагын дигәндәй, әле алга, әле артка юнәлә. Кенәз атның ял астына кулын тыкты, кашыштырды, ләпәп алды, ат тынычлана төште, башын селкеп куйды. Шунда кенәз тагын бер егетлек эшләде. Өстеннән укалы кафтанын салды да Тубыкбайның иңенә ташлады. Сиңа кордаш, минем бүләк. Тубыкбай кенәз биргән кафтанны киеп җибәрде, биленә хан кайышын буды, һәм шатыр астында дүрт күзләп үзен күзәткән Айсылуга карады. Кызы тыйынкы гына елмая иде. Айсылуны калымсыз алырдай көрәштең Тубыкбай, диде Сәлим хан. Вәгъдә иткән калым таш яуса да килер ханым. Егет сүзе бер булыр. Сәлим хан Баһадирның бу сүзләрен яна хуплады. Ул белә иде, кояш чыгышта матур, кош очышта, кеше юмартлыкта матур. Адәм баласы бу якты дөньяга кунакка гына килә. Бар күрәсе теге дөньяда ди китап. Димәк, үтүшән икән бу дөньядагы хәлләр. Үтүшән булгач, күбрәк изгелек кылырга кирәк. Тубыкбай Баһадир Сәлим хан күз алдында яна бер карышка үсте ошбу бәйрәмдә. Мондый бәйрәмнәр Сәлим хан гомерендә яңадан булмады.